Вәгъдә иткәнчә кунакханә безгә рәхим итегез. Бездә кунакта кызык-мызык паблиги вәкиле Илназ Габидуллин һәм татар малай дип аталган җегетебез Ринат Галиәхмәтов. Егетләр, сәлам. Сәлам. Исәнмесез, дусларым, матурларым. Сезнең белән чамалап кына сөйләшергә кирәк, чөнки кирәкмәгән сүз әйтсәк, шунда ук интернет шелтәренә эләгәчәк. Шулаймы? Без сезне яздырабыз хәзер. Паблик белән блогерлык нәрсәсе белән аерыла. Менә син паблик, син блогер. Мин үземнең фикеремне әйтеп китәм инде. Монда инде, мәсәлән, минем паблик ул ни өчен? Чөнки мин үземнең генә тормышымны түгел, шулай ук менә кешеләр җибәргән видеоларны минем үземнең менә хэштег бар. Кызык-кызык дигән шул инде хэштег буенча табып, үземә шаган, үзем яраткан, үзем караган видеоларны менә куеп барырга тырышам инде. Бу Instagram турында гына сүз барам. Ай, Instagram. Юк, монда гомумән социаль челтәрләр турында сүз бара. ВКонтактеда да бар, икенче ниндер сайтларда да бар. Блогер. Блогер инде ул күбрәк үз тормышын сөйли. Мин дә инде элегрәк паблик идем. Татар комедия дигән ансын мин күчтем. Әйтәм, кеше кызыксынгач минем турында инде кайда барганны, авылда йөргәнне, сәяхәт иткәнне бөтен төшереп барам. Мин инде блогер шул тормыш турында, үзем турында сөйләргә җигел. Кайсысы подписчиклар күбрәк җыя? Паблик. Пабликмы, кызык-мызыкмы? Паблик күбрәк җыйны. Мин мәсәлән Ринаттан арттарак башлаган идем. Хәзер инде минем менә 102 мең булды. Ринатны узып киттем инде. Ни өчен шулай? Ул охватны күбрәк ала дип беләм мин. Ни өчен дигәндә, теге менә кайбер видео язмалар бар, алар бик күп 100 меңнән артык просмотрлар җыя, шул сәбәпле инде. Болай мәсәлән тормышны төшереп бирү, ул ничектер теге кеше көндә күрә торган әйбер бит инде. Ул яктан шуңа күрә алар теге уже 100 меңләгән, андай караулар җыя алмый. Күбрәк үз эченә йомылган. Пабликның күләме күбрәк, чөнки кешеләр җибәргән видеоны инде күпмедер масса күләм белергә мөмкин. Ул сиңа килеп беләгә, сиңа килеп беләгә, тагын күбәя, бермә-бер арта. Подписчиклар җыю ул үз максатмы? Күрсәткеч инде ул. Ул күрсәткеч нәтиҗә, ләкин сезнең максатыгыз менә син паблик булып шөгыльләнүең, синең блогер булуың, төп максат нәрсәдә? Төп максат менә беләсезме, һәр ел саен максатлар үзгәрә. Беренчедән минем максат иде авылны танытырга дибейме? Минем аккаунтның исеме дә авыл иде. Безнең Мамадыш районы Иске Шәби авылы. Шуннан соң үзгәрде Түбән Кама шәһәре дип, чөнки мин Түбән Кама егете. Түбән Каманы күрсәтәсе килде, аннан соң Татарстан иде, Татарстанны танытасы килде бөтен дөньяга. Кеше кушылмый, аннан соң пабликка әйләнде Татар комедия дигәнгә. 10 мең тулгач инде кеше әйдә кем алып барамыны, әйдә үзең тормышында сөйләп баша дип, аннан соң блогерга әйләнде. Шуңа күрә һәр ай саен, һәр ел саен максатлар үзгәрә. Хәзерге вакытта төп максат инде бөтен дөнья татарларын берләштергә дип. Хәзер инде мине СМИ кебек карыйлар. Хәзер мин үзем тырышам төрле җирләргә барырга, бөтенсен күрсәтергә. Менә монда шундый бәйгеләр бара, монда шундый бәйрәмнәр бара дип, мәсәлән, мин инде Татарстанда гына түгел, чыгып йөргә дә тырышам. Былтыр Новосибирскида булдым, яшьләр форумы турында сөйләдем, ДТМ турында сөйләдем. Ул бөтен дөнья татар яшьләре күрешеп, сәяхәт итеп йөриләр, бөтен төбәкләрдән. Шуңа күрә инде төп максат һәр ел саен үзгәрә. Иң основной инде ул бөтен дөнья татарларын берләштергән. Чагыштыру дөрес булмаса да әйтәсе килә, кайчандыр Илһам Шакировка һаман гел җырлап йөргәч, син эшли башлыйсыңмы әле дип сөйли торган булганнар апалары, абыйлары, әбиләре. Сезгә дә андый сорау яңгырыйдыр, чөнки моны өлкән яшьтәге буын эш дип кабул итми. Сез бу сорауга чыгарыйсыз бу мәсьәләгә? Мин инде һәр вакытта да менә бөтен интервьюларда да әйтеп киләм, минем инде иң беренче чиратта үземнең эшли торган эшем бар. Инде бу төбешең бар. Һәм ул нинди? Мин креатив технологиялар үзәгендә эшлим. Әйдәп баручы белгеч булып. Һәм инде бу шул сәбәпле минем бу блог икенче урында кала. Һәм инде бәлки шул сәбәпледер дә мин теге паблик буларак барам, үземнең блогым буларак түгел. Чөнки теге вакытта җитми, көне буе эштән иде утыргач, мин теге эштән алып китеп нитеп йөри алмыйм. Бәлки менә киләчәктә нәрсәдә булса үзгәреп тә куяр, һәм инде минем дә теге тик үземнең блог кына булып калыр инде, бәлки. Илназны аңладык, Ринат сезнеке ничек? Мин үзем 17 яшьтән эшли башладым. Хәзерге вакытта мин дә Илназ кебек безнең эшләр әзрәк параллель, әйме? Без шул креатив сәүдә центрында эшлибез, но без инде аерым эшләр безнең. Без төрле бәйрәмнәр ясыйбыз. Мин үземне әйтәм, мин супер менеджер. Мин дә переговорларда үткәрә алам. Мин дә барып Мәскәүгә сөйләшә дә алам, бөтен эш алам. Мин просто теге. Димәк, блогерлык акча китерми.
төп эш блогерда түгел. Ә ни өчен шулай? Мисал өчен Варламов, бик танылган блогер, ул менә үз эшендә бик хайран гына акча эшли һәм үз көнен үзе күрә. Ә ни өчен сез татар блогерлары менә бу эштә акча эшли алмыйсыз? Сәбәбе? Без акча эшли алабыз. Без бик әйбәт акча эшли алабыз, ләкин безнең төп максат акча эшләүдә түгел. Бу безнең хобби буларак. Чөнки хәзерге заманада пенсия алырга кирәк. Шуңа күрә бу блогерда эшләп сезгә пенсия дә түләмәйме? Аннан соң менә эш дигәндә күбесе безне эшсез дип йөри. Без гел үзебезнең постларда да гөлен дибез, эшләгез дип. Мин дә үземне мисал кебек китерәм. 17 яшьтән эшли башладым. Хәзерге вакытта бу минем 13нче эшем. Туктамагыз, эшләгез, эшегезне табыгыз дип әйме. Аннан соң блогер дигәндә без менә Илназ белән Гөлсия яшәбез. Безнең әзрәк халык блогеры буласы килә. Булар гел акча эшләүдә генә дип менә шундый безне шулай дип танымасыннар. Шундый стереотип турасыз килмәйни. Әлеге блогерлык һәм паблика дигән сүзләргә ия булу бу сезнең эшчәнлегегезнең артык активлыгын күрсәтә. Сезнең төп һөнәрегез дә бар һәм өстәмә рәвештә сезнең тормышыгызның күп өлешен шушы юнәлешкә дә багышлыйсыз. Бик дөрес. Әгәр дә инде безнең мәсәлән үзебезнең теге эшләгән җирләр булмаса, бәлки менә хезмәт хакы алып эшли торган җир булмаса, без инде бәлки менә шу блогка күбрәк акча эшләү ягыннан да карар итеп беләм мин. Бүгенге көндә Аллага шөкер менә эшләгән эш булгач, инде алай теге бу блогка акча эшләү юлыгына дип карамыйбыз. Татар блогерларына нәрсә җитми? Тирән фикер йөртү, җитдилек, ул ничектер шул әлеге дә баягы юморга әйләнеп кала кебек. Сез шулай уйламыйсызмы? Мисал өчен, менә синең авыл турындагы видеоларыңны искә төшерсәк, авылда рәхәт, акча да юк, кызлар да юк, эш дә юк. Хәтерлисеңме ул видеоны? Юк, кызганычка каршы күрәм. Алар ничектер юморга гына кырылалар. Беләсезме? Безгә барысы да җитә. Бу бөтен менә пока потенциал именно татар сферасында. Димәк, татар дөньясында гади генә әйтеп әйтсәк, әлеге юнәлеш киң колаш алмаган. Моның белән санаулы кешеләр генә шөгыльләнә, шуңа күрә монда конкуренциядә әллә нәрсә юк, шуңа күрә монда акча эшләү максаты да инде төп юнәлеш түгел, шуңа күрә бу сез үзегез әйтмешле хобби итеп алган юнәлеш. Егетләр сорауларга төгәл җавап биргәнче бик зур рәхмәт. Паблик булып, блогер булып, интернет челтәрләрендә эш йөртүгезгә карамастан, төп һөнәрегезгә тугры калып, интернетта да үз рәхәтегезне табып эшләргә яшәсен сезгә. Амин шулай булсын. Кунакка килгәч бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт.